Равил Әфраимович Сәрвәрия Шакуровнаны беренче котлаучылардан булды. Шәшәк бәйләме, истәлекле бүләкләр һәм Россия президенты Владимир Путинның котлавы юбилярның күңеленә хуш килде. Вы принадлежите к легендарному поколению победителей и созидателей, которое с честью прошло через тяжелейшие испытания военного времени, восстановило страну, создало тот фундамент, который служит нам и сегодня. Ваш жизненный путь, любовь к родине, сопричастность к ее судьбе являются достойным примером для молодежи, для всех нас. Желаю вам доброго здоровья, бодрости духа и всего наилучшего. Президент Российской Федерации Владимир Путин. Рахмет. Барысы үшін рахмет. Язмышымнан рахмет. Рахатланып эшләдем. Эшләгәнемнең хәзер рахатын күрәм. Балаларым белән бергә яшим. Бу минутларда ул гомер йомгагын сүткәндер мөгаен. Сәрвәрия апаның тормыш иптәше Габделхәй ага белән гомер итүләренә быел төгәл 70 ел. Самар өлкәсенең Иске Фәйзулла авылы егете һәм Ульян өлкәсенең Әбдри авылы кызын Камышлы педагогия училищесы очраштыра, кавыштыра һәм гомерлек парлар итә. Ялгышмадым. Үземчә кеше булды, үзем шикерле. Хөрмәттә яшим. Аңа хөрмәт, миңа хөрмәт, икебезнең арасында шундый татулык, матур 70 ел içinde төрле хәлләр булганнардыр. Без аларга бирешмәдек бер качанда. Әкрен генә үткәреп җибәрә идек. Тормыш бит ул. Тормыштан канәгать балалар карап тора. Тормыш төрлечә була. Агында күрсәтә, карасында күрсәтеп ала, аршышып, сугышып яшәмәдек без. Тату яшәдек без. Яратып яшәдек. Ничек яратып яшәмәсәң, шуның кадәр туры булмас иде инде. 7 ел узып та киткән. Бүген өлкәннәр уллары Шамил һәм киленнәре Гөлзидә тәрбиясендә матур картлык кичерәләр. Язмышларына шөкранә кылалар. Яратып эшләдем, яратып яшәдем. Балаларым бик акыллы булдылар, Аллага шөкер. Мен алар белән борчылмадым. Яхшы яшәделәр, яхшы укыдылар, яхшы эшлиләр, Аллага шөкер. Балаларымнан мин канагать. Тормышымнан канагать. Барысыннан да канагать, Аллага шөкер. Шул яшькә кадәрлеге яшәгәч, шундый рәхәттә. Yani senin üzerine tugan günün bilen, юбилейің bilen kıtlıyız. Сиңа тагын ашлай исәнлек белән, тигезлек белән, тату тормышта бергә яшәргә ясын безнең белән. Үзең Аллага шөкер бик тепле, сүзләрең тепле, синең киңәшләрең белән яшәп торабыз. Синең рәхмәтләрең белән юлда йөрибез, Аллага шөкер. Эшләребез уң бара. Аллага шөкер. Үзеңә бик зур рәхмәт шундый акыллы, булдыклы, уңган уллар үстергән өчен. Герой ана юбилее Яһудиннарның зур династиясын бергә җыйды. Жәмиле, Наиле, Шамиле, Виле, Рамиле, Суфиясе, Әлфиясе барысы да әти-әниләре янында. 4 фән докторы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын дөньяга китереп, аларның барысына да диярлек башлангыч белемне шәхсән үзе биргән ананың күзләре шактый томаланса да, хәтере ачык. Һәр баласының балачак, үсмер елларын искә төшереп сөйләп ала. Мәҗлес күп санлы онык-оныкчыклар затлы дәвам өчен янә дә бер акыллы тормыш сабагы булды. Гомер буе горурланып искә алырлык нәсел башлыклары, шөкер бүген исән саулар, тиң-тигезләр һәм балаларының кадерен һәм ихтирамын тоеп яшәүләре белән үтә дә бәхетлеләр. Әле минем резервта тагын 10 ел 100-гә кадәрле яшәсәм, вакытым бар. Алла теләсә исәнлек белән, шатлык белән балалар янында, балаларым белән бергә яшисем килә әле.